Зәңгәр экрандар янына матур ғүмер байрамын билдәләүсе Миңлегөл Миңлеғужа кызын сакырабыз. Бикбулат авылында яшәүсе безнең өчен иң кадерле кешебез Кинябаева Миңлегөл Миңлеғужа кызын 70 яшьлек олы юбилее менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Уга озын ғүмер, тән сихәте, күңел тыныслыгы, һаулык, күңелеңдәге ян йылыһының нуры һүнмәенсә, һүрелмәенсә, безгә балаларыңа яшәү сыганыгы булып торуыңды, бәхеттә, шатлыкта, мул тормышта яшәүен теләйбез. Касан кирһәң дә өендә нур бөркөй, каршылайһың якты йөз менән, мәшәкатьтәр еңеләеп китә, һинең әйткән йомшак үз менән. Гомерде бит йылдар билдәләмәй, яшәү дәрте булһын күңелдә, сәламәтлек, бәхет, куаныстар, юлдаш булһын һиңә гомергә. Бергәләшеп әле бик күп тапкыр үткәрербез туган көндәрде, 70 кенә түгел, 80, 95-те, хатта 100-ләрдә. Саф йөрәктән котлаубыз ер булып һиңә барһын. Бүгенге байрам гомергә истәлек булып калһын. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Давыт, улдарың Музафар, Хәләф, киленең Әлфия, yeğenin İlşat, yeğensərin Alhıv, kiyəvin Salawat, kızın Gayşə, kiyəvin Bulat, həm yeğensərlərin. Hürmetli Miңлегөл Миңлеғужа kızı, юбилейгіз mübarək, күңелегіз көр, тормышыгыз имен булһын. Якындарыгызның изгилектерин күреп, бәхетле тормышта гомер кисерегез. Байрам көнең бүген, иң матуры үзең, йөзгә түгел меңгә бер генә. Маңлайыңдан үбеп, ямләп яшәтеп, яралкандыр Худай был ергә. Байрам бүген байрам, иң матур байрам. Һиңә карап дөнья үзе таң калган. Балкып тора йөзең, йырлап тора күңелең. Язмышыңдан якты иде калган. Курган дөньяң асыл, әйтер һүзең акыл, йөрәгеңә изге хис тулган. Мөхәббәтең өчен, мәрхәмәтең өчен, якындарың һөеп йыелган. Байрам бүген байрам, иң матур байрам. Һиңә карап дөнья үзе таң калган. Тормышың уңган, данларлык булган, узгандардан матур юл калган. Килде матур мәлең, рәхәт яшәр яшең.